Исәнмесез, саумысыз, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы һәм аның 9 июнь чыгарылышы. Бәхет ул дөньялар имин, якыннарыбыз исән-сау, тәнебез сәламәт, ә күңелләребез һәр чак тыныч булыр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүгенге көн һәр йортка, һәр гаиләгә шатлык, тынычлык, яхшы хәбәрләр белән алып килсен. Бәйрәмгә тең җомга иртәләре нурлы һәм мөбарәк булсын. Бүгенге тапшыруның кыскача эчтәлеге. Җомга вәгазендә ата-ананың балалар өчен үлге булуы, яшь буынның алардан үрнәк алуы турында сөйләнелер. Булат хәзрәт Мөбарәков вәгазе. Алмаз Әхмәтҗанов мөселман киемнәре дизайнеры. Мөселман бәндәсенең киеме дә ерактан күренеп, аерылып торырга тиеш дип саный ул. Сабыйның беренче тапкыр стоматологка баруы. Бу вакытта нинди сүзләр белән эш итәргә? Балада ни рәвешле ышаныч тудырырга? Яшь әниләр өчен безнең киңәшләр. Теш табибы. Бу сүзне ишетүгә үк йөрәкләр леперди башлый. Теш табибыннан балаларга гына түгел, олыларга да шүрли, чөнки күбебез аңа тешләр ныклап сызлый башлагач кына мөрәҗәгать итәргә күнеккән. Ләкин бу дөрес түгел. Балаларны да әлеге чарага ныклап әзерләндерергә кирәк. Хәзерге медицина үсеше һәм фәнни методологик мөнәсәбәт авыруларга карата. Әлеге проблеманы бөтенләй тамырдан алып ташлый дисәң дә ярый, чөнки дәвалау инде хәзерге заманда бөтенләй башкача. Кемнән генә сорама, иң курыккан табибым теш табибы дип әйтәләр. Дөресен әйтик, алардан балалар гына түгел, без әти-әниләр дә куркабыз. Ничек баланы беренче тапкыр теш табибы янына алып килергә? Ничек үзеңнең куркуны балага да күчермәскә? Бу турыда безгә Зилә ханым сөйләп китәр. Баланы теш табибы белән куркытмагыз. Аңа укол һәм бораулау кебек аңлаешсыз һәм куркыныч сүзләр әйтмәгез. Аңа әйтү җитә. Табиб синең белән танышачак, синең тешләрен караячак һәм мәсәлән, ул синең тешләрне чистартыр. Шулай ук өйдә теш турында мультфильмлар карарга ярый. Анда балаларга теш табибы кабинетында ничек кызык һәм куркынычсыз дип күрсәтәләр. Безнең бүгенге пациент Диния. Ул монда инде беренче генә тапкыр килми. Шуңа күрә бер нәрсәдән дә курыкмый. Маленьким зеркальцем посмотрю на твои зубки, ладно? Трешь, пожалуйста. Умничка. Дәвалый башлар алдыннан Зилә ханым Динияне тешләрен тәртиптә тоткан өчен мактап алды. Эш барышында нәрсә эшләячәге турында һәр даим сөйләп торды. Шулай иткәндә генә бала тыныч, тешләрен дәваларга җиңел килешә ди табиб. Тешләрне дәвалап бетергәч, балаларның иң яраткан мизгеле килеп җитә. Бүләк сайлау. Бүләк сайлау бик мөһим этап. Чөнки ул балаларның курку хисләрен оныттыра һәм бары уңай эмоцияләрне генә күңелдә калдыра. Молодец. Диния, сәлам. Сәлам. Сиңа ничә яшь? 6. Син теш табибында булдыңмы әле генә? Әйе. Авыртмадымы? Юк. Юк. Ә менә тешләр авыртмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Чистартырга. Чистартырга. Ә балалар берләр ашасаң тешләр авыртамы, юкмы әле? Авырта. Авырта. Син бит курыкмыйсың инде, әйме, теш табибыннан? Курыкмам. Молодец. Бүгенге көндә балалар стоматологиясендә гипноз техникасын куллану мөмкинлеге дә бар икән. Әлеге техника ярдәмендә бала белән табиб арасында ышанычлы, ипле мөнәсәбәтләр туа. Сабый тынычлана һәм курку хиssen бөтенләй оныта. Республикабызның Кайбыч районы үзенең имәннәре белән дан тота. Имән озын гомер, ныклылык, игелек, батырлык символы. Урсак урманнарында әле дә 500 еллык имән үскәне билгеле. Ләйсән, мин кышкы сарайдагы паркетларның нәкъ менә Кайбыч имәненнән ясалган ишетеп шаккар катып горурланган идем. Кара әле безнең имәннәр икән бит булар дип. Инде Мурза Бәрлебашы авылы тарихы турында киләсе видеоязмада сөйләшербез. Республикабызда Совет хөкүмәте урнашкач, моннан нибары 90 ел элек төзелгән авыллар шактый. Шуларның берсе Кайбыч районына караган Мурза Бәрлебаш авылы. Тарихы 16 гасырга барып тоташкан күршедәге Бәрлебаш авылыннан аерылып чыгып, 1927 елда яңа авыл төзергә кешеләрне ни итәргән? 1927 елда берникадәр бер эш гаилә күченеп килсә, инде 28 елларда инде шаулап, гөрләп авыл төзелә башлый. Шушы авылга күчеп килүнең сәбәпләре дә Бәрлебашы күрше авылдан җир бүленеп бирмәү. Аларның җирләре нәкъ менә шушы территорияга бүленгән җирләр. Һәм инде үзләренең җирләрен арттыра алмыйча, кеше берәм-берәм шушы җирлеккә күченә башлый.
Авыл құру үшін кішілер табиғатның искиткіш гүзәл җирен Бәрле елгасының башланган урнын сайлый. Мәгълүм ки, 1552 елдан соң татарларга сулык урманнарга якын җирдә авыл құру тыела. Совет Татарстаны хөкүмәте яңа ишкан авылларга һәр яклап ярдәм күрсәтә. Елга халыкны балык белән туендырса, авылны чорнап алган урман башка нигъмәтләр белән тәэмин итеп тора. Урман бай хәзинә бит ул. Әгәр дә инде яз җитсә, кеше, морза кешесе һәр берсе урманга ашыга. Чөнки анда үзеңнең мал-туарың өчен печән җиткән. Ә инде җәен җитсә, кеше җиләккә ашыга. Дөрестән дә бөтен тау бите, урман эче, каен, җир җиләге, кура җиләге белән тулган. Урман белән дус булдыңмы? Димәк, инде синең дә тамагың тук. Көз җиттеме? Гөмбәгә ашыга кеше. Ә инде гомумән ел буе кеше утын хәзерләп, печәнен чабып, тормыш итәр өчен менә шушы урманнан ныклап файдалана. Шуңа бәйле рәвештә халык һөнәрчелеге дә үсә. Морза Бәрлебашының үз урман хуҗалыгы була. Агач эше нык алга китә. Авыл осталары бер-берсеннән уздырып матур йортлар төзи. Умартачылык аерым игътибарга лаек. Морза Бәрлебаш авылының һәр икенче хуҗалыгында бар ул. Халык әлеге кәсепне бүген дә үз итә. Бу авылны чынлап та республикабызның бал фабрикасы дияргә мөмкин. Морза Бәрлебашы авылы халкы нәкъ менә үзенең эшчәнлеге белән, менә шул морза дигән сүзгә басым ясаучанлыгы белән дә аерылып тора. Алар дөрестән дә гади халык, шулай булса да хезмәт яратучан. Хәзергә хәтле менә ике йортның берсендә умартачылык белән эш итеп, үзләренең көнен күрә торган тырыш, гадел халык яши Морза Бәрлебашында. Морза Бәрлебашының тагын бер үзенчәлеге бер урамлы авыл булуында. Авылны бер урап чыгу өчен 20 минут вакыт җитә. Авыл халкы бер-берсен якыннан белә, дус тату яши. Менә дөрестән дә Морза Бәрлебашы мин нәкъ 26 ел элек килеп урнашкан авылдан нык аерылып тора. Бәлки халыгының күплеге белән ул якта горурланырлык булгандыр. Хәзер инде әзрәк кенә халык бераз гына кимесә дә, нәкъ менә халык өчен яшәеш өчен уңайлылык тудырылган хәзер Морза Бәрлебашында. Менә күрәсезме, таш юл, теләсә кайчан чыгып китеп, кайтып керерлек монда. Ул бит инде гаиләдә машина була торып йөрерлек булмаса, туфлиең булып киярлек булмаса, ул бит инде яшәеш өчен дөрестән дә ниндидер уңайсызлыклар тудырыла. Кайчандыр Бәрлебашыннан аерылып чыккан Морза Бәрлебаш авылы икесе дә бүген якын күршеләр, хәтта бер туганнар кебек дус тату яши. Бу табигый, чөнки авыл халкы үз тарихын, нәсел-нәсәбен яхшы белә. 2013 елда Бәрлебашы һәм Морза Бәрлебаш авыллары тарихын яктырткан соллы китап та басылып чыга. Республикабыз картасында Кайбыш районы барлыкка килү дә авыл тормышында уңай үзгәрешләргә юл ача. 2000 елларда авыл газ белән тәэмин ителә, йортларга су керә, юллар карала. Тик шунысы кызганыч, яшеллеккә күмелеп утырган җәйге шаулы урамнар кышын серле тынлыкка чума. Биредә бер булган кешенең кабат кайтасы, авыл табигатының матурлыгы белән хозурланасы килә. Шуңа күрәдер, һәр ял сайын капка төпләре машиналар белән тула. Морза Бәрлебашның серле тарту көче кимемәсен. Мөселманча киену стилен үзитүчеләр бүген күзгә күренеп барта. Соңгы елларда берничә дөнья күләм танылган бренд мөселманнар аудиториясын җәлеп итәргә тырышып карады. Үз дизайнерларыбыз да калышмый төрледән-төрле матур, зәвыклы коллекцияләрен тәкъдим итеп кенә тора. Шундый егетләребезнең берсе Алмаз Әхмәтҗанов. Мөселман кешесе башка милләт вәкилләреннән нәрсәсе белән аерылып тора? Әлбәттә, киеме белән дип раслый ул. Мөселман иратларының киеменә карагач, башкалар Аллаһы Тәгаләне искә төшерергә тиеш. Ул сыйфатлы, зәвыклы һәм иң мөһиме шәригать кануннарына туры килсен. Дизайнер Алмаз Әхмәтҗановның ислам модасы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавабы шундый. Кайгына бармасын, безнең төрле төбәкләрдән киләләр, имамнар да, гади кешеләр. Алар сорый, менә ничектер мин башка милләтләр арасында торам, әйтик, һәм менә ничектер аерылырга тием. Biz әйтибез, әйдә затлы итеп ясыйбыз, һәм кеше күрә, безнең анасын сорый, каян син, нинди халыктан, нинди милләттән, һәм ул күрә киемнән затлы милләт дип.
кызык, әмма Алмазның нәкъ менә мөселманнар киеме дизайнеры булып китүенә хәзрәтләр сәбәпче дисәң дә ялгыш булмас. Иң беренчеләрдән булып нәкъ менә алар милли компонентлы кием сорап мөрәҗәгать итә. Бүген Казанның гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендәге күп кенә имамнарның затлы киемнәре Алмаз Әхмәтҗановның эше. 19 гасыр имамларына карасак, анда менә шундый шигүле әйберләр булмады. Вот, ничек менә бар. Анда инде бер строгийлар шундый шигү булмады. Әмма ләкин хәзерге вакытта менә милли компонент кертеп, һәм бер әйтер өчен менә бу татар имамнар дип, без инде менә шундый узорларны имамнар сорагана башлаганнар, узорларны кертә башлаганнар. Әмма ләкин бу узорлар борынгыдан килә башлады. Bu bizning tariximizdan, mana qabr tashlaridan da ko'rinadi, qabr tashlarida ko'rinadi bizning mana shunday uzorlar. Ислам модасы инде күптән экзотика булудан туктады. Дөнья үзгәрә, аның белән мөселманнарның киеме дә. Дизайнерлар безне төрле стильдәге киемнәр белән шаккаттыруын дәвам итә. Шулай да мөселман ир-атлары өчен тегүчләр әле күп түгел ди алмас. Ә менә мондый киемнәрне киергә теләүчеләр елдан-ел күбәюе бәхәссез. Соңгы вакытларында Аллага шөкер, менә безнең президент тәҗриби башлагач, бу безнең җитәкчеләребез дә шундый татар милли киемдә җыри башлагач, кеше хәзер унтыла, менә теләк ирләр инде хәзер менә шул стойкалы костюмнар кия башлады, классический даже кими, чөнки күбесе даже яратып кияләр, чөнки галстук кияргә кирәкми, шундый теге неприхотливый, җылыда ул, әйтик, яба, бүтән гәүдәләрне яба. Аллага шөкер, хәзер менә кеше, гади кеше, бизнесменнар, алар инде менә шундый костюмларга кия башлыйлар. Күбрәк яшел, зәңгәр, соры, көрән төсләргә өстенлек бирелә. Ә менә кызыл, сары, кишер сары төсләр безгә хас түгел ди дизайнер. Аның брендына хас тагын бер үзенчәлек милли шигүләр. Менә шулай Төркия, Италиядан кайтарылган сыйфатлы тукымалар Алмаз һәм аның командасы тырышлыгы нәтиҗәсендә үзебезнең зауыклы милли киемнәргә әверелә. Манзара тапшыруы өчен Лилия Гыйззатуллина, Андрей Корсинский. Әти-әни безнең өчен дөньядагы иң газиз, иң кадерле кешеләр. Балам диеп, алар һәр вакыт излеп тора, җил яңгырдан саклап, кадерләп үстерә, тәрбияли. Без дә үз чиратыбызда аларга кадер-хөрмәт күрсәтергә тиеш. Пәйгамбәребезнең бер хадисендә әйтелгәнчә, безнең ата-анага хәтта уф дип тә дәшергә хакыбыз юк. Без аларга бары тик назлы, татлы сүзләр әйтергә тиеш. Аллаһы Тәгалә ата-анасын хөрмәтләгән кешегә җәннәт насыйп итәр. Бер кеше әйткән ди, балаларыгызны тәрбияләп интекмәгез дә, алар барыбер сезнең үзегезгә охшаячаклар дип әйткән ди. Ләкин бу минем уйлавымча ялкау кешеләргә бер юану фикере генә. Җомга вәгазен тыңлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бүгенге шартларда кеше еш кына көрәшергә мәҗбүр була. Һәм күп күренешләр безнең тормышыбызга тиз арада керде һәм тормышыбызның аерылгысыз өлеше булды. Алар арасында интернет, социаль челтәрләр, кесә телефоннары һәм башкалар. Һәм biz аларны үзебездә генә түгел, безнең балаларыбызның кулында да күрәбез. Һәм кызганычка каршы нәтиҗә буларак инфантильлек арта бара кебек, тәрбия юклыгы арта бара кебек һәм башка шундый социаль авырулар арта бара кебек. Без аларны күзәтәбез. Һәм җәмгыять әле алар белән тулы рәвештә көрәшергә өйрәнмәгән. Аңа карамастан минем бер киңәшем бар. Һәрбер әти-әни мин балама нинди үрнәк булам микән, нинди үрнәк күрсәтәм микән дип уйларга тиеш, дип фикерләргә тиеш. Чөнки һәрбер әти-әни үзенең баласы өчен иң беренче тере үрнәк булып тора. Һәм монда сүз әйтү генә җитми. Бигрәк тә сүз белән эш арасында капма каршылык килеп чыккан вакытта бала өчен андый сүз буш булып тора. Баланы исә дөрес кыйммәтләргә өйрәтер өчен минем бер мисал китерәсе килә. Әти кеше кич белән эшеннән соң өйгә килеп керә. Кичке ашын ашаганнан соң үзенең хатынының хәлен сораша, күңелен ала, соңыннан рахлә янына килеп, ягъни кичкенә өстәл янына килеп,
dini kitapны aşa, яисә Коръәни Кәримне aşa, аларны укый. Инде аларны укымаса да, иң кимендә кулына тәсбих алып, Аллаһы Тәгаләне зикр итә. Бу үрнәк балада калырга тиеш, һәм бу үрнәк баланың зиһенендә калса, ул вакытта аңарга уңай тәэсир итәчәк. Һәм Аллаһы Тәгалә барчабызга да шулай итеп тәүфиклы һәм тәрбияле балалар насип әйләсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенә керешәбез. Студиябездә кунакта Зәкят хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Динар. Динар, җәй айлары булуына да карамастан, сез тик утырмыйсыз. Зәкят хәйрия фонды әлдән-әле төрле проектлар белән мәшгуль. Менә бүгенге көндә нәрсәләр белән шөгыльләнәсез, нәрсәләр эшлисез? Хәзерге вакытта инде безнең белгәнебезчә 28 июньдә Алла бирсә Корбан була. Шушыңа әзерлек бара. Инде нәрсә дип әйтә алам, бездә инде шушы Корбан бәйрәмнәрендә, уразаларда, ул бит инде мохтаҗларга яңа бер форсат ярдәм итү. Безнең инде эшебез шул. Без инде күбрәк мохтаҗларга өлеш чыксын дип, шуның белән тырышабыз. Менә шуңа күрә Зәкят фондына да мөрәҗәгать итеп, Корбан чалдырырга мөмкин. Безнең инде быел берничә вариант бар. Беренчесе мәсәлән 13 мең сум тора. Корбан чалдыру инде анда инде 20-25 кило ит чыга инде. Икенче ысул 13 мең ярымлык сарык, ансы инде бераз зуррак була. Һәм инде 14 меңгә ялгышмасам 14 мең ярымгамы сыер. Сыерны инде без 7 кешегә дип нитәлә, 7 кеше җыела да, бер сыер аларга 7гә бүленеп бирелә инде. Һәм һәр кеше үз өлешеннән 3тән берен инде анарсын шулай итеп мохтаҗларга ирештерә ала. Безнең аша Корбан чалынган очракта без мохтаҗларга үзебез ирештерәбез, үзенең өлешен инде кеше үзенә алып китә ала. Менә шушы плюс булып тора. Аннан тыш инде без инде менә шушы Корбан ите белән безнең фондыбыз даими рәвештә үзенең проектларын алып бара. Без бит сукбаларны ашатабыз башкаларына, һәм ул суткычта сакланып, шулай итеп инде ел дәверендә мохтаҗларны ашата дип әйтсәк, һәм инде кемнәр Корбан көннәрендә шушы Корбан аенда үзенең өлешен шушы Зәкят фонды аша мохтаҗларга ирештерсә, ул инде бик зур ярдәм була. Авыру балаларга акча туплауда шулай ук дәвам итәдер дип беләм. Даими эшегез. Авыру балаларга да ярдәм әлегә туплау дәвам итә. Һәм инде сайтка кирип карап була, кемнәргә ярдәм итәргә була, алар инде анда берничә, барсын да әйтеп тормыйбыз. Ләкин хәзерге вакытта безнең яңа проект ачылып килә. Ул да булса ярдәм инде мәдрәсәләргә, ягъни мәдрәсәләрдә яшәүче шәкертләргә дип әйтсәк тә була инде. Чөнки мәдрәсә эшчәнлеге ул җиңел түгел. Анда бит инде коммуналь түләүләре дә бар, анда башка чыгымнар да бар, барысы да ул акча, аны ашату да. Алар изге эш белән шөгыльләнсә дә җәмгыятьтән аерылмаган. Ул гыйлемгә дип, менә аның төп ни максаты бар, гыйлем алуга өчен дә менә без аларга ярдәм итәбез. Шәкертнең гыйлем алуда мәшәкате булмасын өчен. Чөнки кайчан шәкерт гыйлем алганда ул башка нәрсәләргә нителә, игътибарын җәлеп итә икән, мәсәлән, ашарга, яисә акча эшләргә, аның укуда файдасы әзрәк була. Шуңа күрә без инде тырышабыз шулай. Шушы проектны тиз арада булатына да Алла бирсә, менә бүген эшләп бетергә тиешбез. Һәм инде киләсе атнадан инде кем ярдәм итәсе килә, шушы проектка кирип, инде мәдрәсәнең берсен сайлап, инде ярдәм итә ала. Менә мохтаҗларның ул сукбайлар дип әйттегез, аларның исемлеге, махсус исемлеге бармы сезнең? Әллә теләсә кайсы теге авыр хәлдә калган кешеләр сезгә мөрәҗәгать итә аламы безгә дә менә шулай? Ансын да аңлатып китәм. Безгә инде менә Корбан аенда бик күп кеше шалтырата, Корбан ае әле җитмәгәндә иде, инде май аенда да аңа кадәр дә хәтта менә безнең Корбанга языгыз әле. Без бик мохтаҗ, елына менә бер тапкырда ит авыз итмәгән чакларыбыз була дип. Без инде андый кешеләрне билете язып куябыз. Ләкин язылучылар бик күп була. Без инде әйтәбез, менә әгәрдә без сезне язып куябыз. Кай вакыт инде мәсәлән әгәрдә теге җитмәсә, ачуланмагыз дип инде. Ләкин язуын барышын да язабыз. Бар теләгән кеше дә языла ала. Мохтаҗ икән без язабыз. Һәм инде кешебездән килгәнчә инде аларга да ярдәм итәргә тырышабыз. Әле өлешсез калган кешеләр юк, Аллаһка шөкер. Менә әйтелгәннәргә яңадан кайтып, шәкертләргә булышу, өлеш чыгару ул бит әле бик саваплы гамәлләрдән дә санала инде. Аның файдасы. Ул садака җария була. Менә мәсәлән, әгәрдә кеше ярдәм итсә, менә шушы мәдрәсәгә, мәсәлән,
Һәм инде шушы ярдәм аша бит инде ул шәкерткә дә ирешә. Шушы шәкерт инде шушы ярдәм аша гыйлем ала. Һәм ул гыйлем белән гыйлемне шушы таратканда, кулланганда, ул кеше үлеп китсә дә ярдәм иткән кеше анарга инде ул садака җария булып, һәм даими садака булып әҗере ирешеп торачак Алла берсе. Иншалла шулай булсын, игелек эшләрегездә уңышлар юлдаш булсын, дип теләп калабыз сезгә дә. Уңышлар сезгә, Динар. Хәзерге вакытта җәйге спорт төрләреннән сабборд бик популяр икән. Беренче карашка ул бик җиңел генә тоела, чөнки зур гына тактага басып йөзәргә кирәк. Ләкин бу эш алай ук җиңел түгел. Һәм Гөлнур Абдрахманова бу эшнең хикмәтләрен, үзенчәлекләрен киләсе видеоязмада тасвирлап бирер. Җәй көнен барыбыз да бик каты көтеп алабыз. Кызу көннәр җитү белән барыбыз да су буена агыла. Бүгенге көндә пассив пляж ялын әзрәк һәм әзрәк кешеләр сайлый. Хәзерге көндә актив ял итү тенденциясе күзәтелә. Мәсәлән, сапсерфинг. Әйдәгез әле бу спорт төре белән якыннан танышып китик. Сапборд, кыскача сап, инглиз теленнән stand-up paddleboard, яисә басып йөри торган такта дип тәрҗемә ителә. Аны бер ишкәк ярдәме белән хәрәкәткә китерәләр. Ишкәк бамбуктан ясала. Серфингтан аермалы буларак, сапта йөрер өчен дулкынлар кирәкми. Елгаларда, сулыкларда салмак кына сапбордта йөреп, балык тота, сәяхәт итә аласыз. Хәтта анда утырган килеш йога белән дә шөгыльләнәләр икән. Насчет подготовки скажу так. Любой человек... Сапбордта бөтен кеше йөри ала. Аның өчен махсус әзерлек кирәкми. Монда йөрү авыр түгел. Әмма шулай да бер момент бар. Баланс тотарга өйрәнергә кирәк. Әмма моңа бик тиз өйрәнәләр. Сапбордта йөрүнең организмга бик яхшы тәэсире бар. Беренчедән, физик формагызны яхшыртырга мөмкинлек бирә. Сапта 1 сәгать салмак кына ишкәндә 300 калория ягыла. Икенчедән, стресс белән көрәшергә булыша. Арганлык һәм депрессия вакытында су өстендә йөрү бик файдалы. Сапта йөргәннән соң энергия, көч, дәрт арта. Өченчедән, бу шөгыль организмның чыдамлыгын арттыра, баланс тотарга өйрәтә. Вестибуляр аппаратны эшләтә. Егылмас өчен кеше үз гәүдәсен контрольдә тотарга һәм авырлык үзәген дөрес куярга тиеш. Йөрәк, сулыш системалары өчен дә файдасы зур. Можно прийти вместе с родителями. Балалар гадәттә әти, әниләре белән килсәләр, бер сапта бергә йөри алалар. Әмма теләкләре туса, аерымда йөри алалар, әлбәттә. Әмма гадәттә безнең кагыйдәләр буенча 4 яшьтән башлап мөстәкыйль йөрү каралган. Бу спорт төре казанлылар арасында тиз популярлаша. Аккыш күле, Кабан, Зәңгәр күл, Тирән күл, Комсомол күлендә сапсерфинг белән шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Алдан инструктаж уздыралар, матур фотоларга төшергә мөмкин. Балалар да, өлкәннәр дә бик яратып йөриләр. Иң өлкән сап йөртүчеләр 85 яшьлек пар булды. Алар икесе бер тактага утырып йөрделәр ди инструктор Ислам Сафиуллин. Бик матур күренеш. Җәй биткәнне көтеп ятмагыз. Яхшы эмоциялар һәм адреналин яратучылар, әйдәгез монда. Төмән өлкәсе мөселманнары Сөләйман укуларында катнашты. Быелгы конференциянең темасы Себер татар мәдәниятен, телен һәм гореф-гадәтләрен үстерү. Кырым һәм Севастополь шәһәрләре мөселманнарының диния нәзарәте мәрхәмәтлек акциясендә катнашкан. Башка төбәкләрдә яшәүче кардәшләребезнең дини тормышында ниндирәк үзгәреш, яңалыклар бар икән, булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ульяновск өлкәсендә кабат яңа матур башлангычка нигез салынды. Өлкә үзәгенең Идел Орты районында ислам мәдәни үзәге ачылды. Узган ел шундый үзәк шәһәрнең Зыя Орты районында эшли башлаган иде. Хәзер бу үзәктә кан кардәшләребез намаз уку, дини бәйрәмнәребезне уздыру белән бергә гарәп һәм татар телләрен өйрәнү курсларына да йөри. Шулай ук мәдәни чараларны да үткәрә алачаклар. Өлкә һәм шәһәр җитәкчелеге белән уртак тел табып, бина алуга ирешү, аны төзекләндерү һәм яңа эшне оештыру серләре белән Рамис Сафин таныштыра. Ульяновск шәһәрендә мондай ислам мәдәни үзәкләре ачу башта Идел аръягы, хәзер Зия Орты районы башлыгы. Шәһәр мэры урынбасары Наил Юмакуловның зур тырышлыгы нәтиҗәсе. Ул районда еллар буе ташланып хәлдә булган бинаны район автономиясенә түләүсез бирү турында карар кабул итте. Ә коммуналь хезмәтләрне яңа хуҗалар үзләре түләячәк. Хәзер биредә атна саен мәдәни һәм дини чаралар уза, намазлар укыла, дәресләр алып барыла. Ә чираттагы ислам мәдәни үзәге 25 меңгә якын татар яшәүче Идел Орты районында ачылачак. Аны ачу тантанасына бүген тирә күрше төбәкләрдән дә килүчеләр байтак. Иң зур делегация Татарстаннан. Татар дөньясында менә мондай шәһәр уртасында әле менә шулай
музейінде, татар йортының да, һәм шул вакытта халык өчен менә шул бүген ислам үзәген ачуы, мен аны тагын бер әйтәсе килә, иң зур теләгем, менә бу барысы эшләр, алар менә монда утырган вади халык, безнең апалар, абыйларга һәм инде киләчәк буынга эшли торган биналар булсын иде. Татарстан районы булгач, анда җиңелрәк эш бара. Ә монда башка милләт, башка халык арасында татарларга әлбәттә ул җиңел түгел. Шуңа күрә моның кадәр эшләр эшләү, мондагы инде халыкка, монда яшәүче татарларыбызга Аллаһның рәхмәте булсын. Бик зур тырышлык, бик зур хезмәт. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля алга таба да хәерле хезмәтләр насыйп итсен. Хәзрәт дөрес әйтә, Рус төбәгендәге күп милләтле шәһәр үзәгендә шундый татар үзәге ачу җиңелләрдән түгел. Мондый урынга күпләрнең күзе төшми калмагандыр. Шуңа күрә дә узган елның август айында тизилеп килүче Нарат бураны ут төртеп яндырдылар. Ләкин әлеге идеяның авторы, район татар автономиясе рәисе, мәхәллә җитәкчесе Рафаэль Нәҗметдинов куркып кала торганнардан түгел, 7 ай эчендә яңа бура куеп, дуслар ярдәме, эшмәкәрләр белән бергә аны файдалануга тапшыра алды. Аллаһка шөкер, бер руководитель әткәйде, моны ниде булды. Шуңдан бер 2 мәртәбә мотор ясасаң, Рафаэль ясатнабыз дип. Шуңа күрә безнең эшмәкәрләребезнең ярдәме шаенда бу бик тиз, бик мотор килеп чыкты, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт барчасына да, кем булышканнарга. Авырлыклар артта калды. Бүген кем әйтмешли, дошманнарны көнләштереп, дусларны сөендереп, район үзәгендә 9 картлы йортлар ортасында татар утары ачыла. Бу чыннан да зур бер хуҗалыкны хәтерләтә. Мондагы 2,5 гектар мәйданда мәчеттә узган гасырның 60-70 елларындагы татар авылы тормыш көнкүрешен чагылдырган музейда урын тапкан. Шундый музей йортларда күрсәтмәсәк, бар кешеләр мәчеткә дә кирә алмый бит. Менә шу данлыклары белән килеп, ул гореф-гадәтне саклау гына түгел бит, аны кемгәдер тапшырмасак ул бетә. Менә шушы гореф-гадәтләребезне балалар белән ике арада бәйләүче бер шушы урындыр дип та уйлыйм. Аллы гелле бакчада роза гөлләр үсәләр, алар минем йөрәгемә алсу нурлы сибәләр. Розалина, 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 Малина, айрылсакта дус булырбыз, роза гелем кайгырма. İslam мәдәни үзәге рәсми ачылганчы ук үз эшен башлап җибәрде. Март-апрель айларында биредә көн сайын кичләрен ифтар мәҗлесләре узды. Анда шәһәр өлкә җитәкчеләре дә читтә калмады. Ай буена шушында ифтар уздырдык. Безнең Аккалфа кызлары инде, Аккалфа кызлары килеп, ашарларга әзерләп, стәлләрне әзерләп куеп, бик күп кеше 60-ар, 70-ар, 120, 160-га хәтле булды кешеләр. Шундый музейларыбыз, шул музейларыбызга хәзер әле без балалар бакчасындагы балаларны экскурсияга алып килергә планыбызда тора. Анда уже учетка язылдылар безнең. Андагы безнең көн күрешнең татар мөхитенең тормышын, дөньясы, аларны барысы да хәтта үзебезнең милләттән булмаган кешеләр дә кызыксынып торалар. İslam мәдәният үзәгенең төп максаты әлбәттә инде ул татар һәм гарәп телләрендә укырга һәм язарга өйрәтү, сабыйларга милләт тарихы, динебез хакында дөрес мәгълүмат бирү. Сер түгел, Россия төбәкләрендә мондай үзәкләр күп түгел әле. Башка төбәкләр белән чагыштырма алганда мин әйтер идем, һәр вакытта алдынгы өлешен алып барганын. Инде шуны да күрәсебез килә, монда урта буын булсынмы, өлкән буын булсын, бала чагалар булсынмы, үзләренә урын таба белә. Шундый чаралар бик тә кирәк дип уйлыйм. Чөнки безнең халкыбызны бүгенге көндә дин өлкәсендә булсынмы, милләт мәсьәләсендә булсынмы, агарту өстендә эшлибез. Аллаһка шөкер, бер сүздә булып, менә мондый шушындый үзәкләр ачу бүгенге көндә безгә бик тә кирәк. Сембернең яңа ачылган мәдәни мәгърифәт үзәге җитәкчесе Рафаэль Нәҗметдинов белдергәнчә, җәй айларында малайлар һәм кызлар өчен монда җәйге лагерьга йөри алачаклар. Ә сентябрь аенда балалар һәм өлкәннәр өчен яңа уку елы башланачак. Бу елны да һәркем үзе белән көрәк, торма, себерке кебек эш кораллары алып килгән. Өлкә үзәгендә өмәне оештыручы шәһәр татар милли мәдәни мөхтәрияте. Оренбурның үзендә генә дә зиратларның саны ярты дистәгә җитә, аеруча алар кала читендә урнашкан. Шулар арасында шәһәр уртасындагы иң борынгысы, бай тарихлысы. Әлеге иске татар зираты якынча моннан 130 ел элек ачылган. Мөселман зиратында борынгы кабер ташлары кемнәрнеке? Анда кайсы танылган милләттәшләребез җирләнгән? Сорауларга җавапны Оренбур зиратындагы өмә барышында үз хәбәрчебез барлады. 1965 елда җирләнде. Оренбургта яшәгән озак елларны. Үзе инде Эмилсин әби безнең бик кылда туып үсте. Аның фамилиясе Юсупова Мингали кызы. Язулары әзрәк кыяш алган.
Шуңа күрә без инде яңартабыз, Алла бирсә. 1893 елда рәсми рәвештә ачылган бу мусульман зираты борынгы кирпич койма белән уратып алынган. Зиратка Орская урамы ягыннан 2 парапет баганалары булган кирпич капка аша кирелә. Капкадан үзәк аллея бара. Бу исламга хас булган җирләү эшендә минимализм. Бу 1910 елда җирләнгән танылган сәүдәгәр Мәхмүд бай Хусаиновның кабре. Каберләре куе сирень үсентесе белән капланган иде. Узакта үтмәде, эмәгә килүчеләр куакларны да кистеләр, мәрмәр ташларны да юдылар. Оренбург губернасы үсешенә зур өлеш керткән Мәхмүд Хусаиновның кабре һичшиксез мемориаль һәм мәдәни кыйммәткә ия. Ул 20 гасыр башы монументаль сәнгате һәм татар эпиграфикасы үрнәге. Бу зиратта танылган өч бер туган Хусаиновларның икенчесе Ганибайда җирләнгән. Яңа ысул буенча җәдид укытулар аша ул кызлар мәктәбе оештыра. Ул вакытта ул оештырган мәктәпләр әнә шул Камалия мәктәбе, Фатима Адгамова мәктәбе була. 1892 елда әлеге зират проектын тәкъдим итүче, шулай ук өч бер туган Хусаиновларның иң танылганы Хусайния мәдрәсәсен төзүче Әхмәтбай Хусаинов була. Ул Казанда җирләнгән. Оренбургның иң борынгы мусульман зиратында каралмаган ташландык каберлекләрдә, кибеп кырып ауган агачларда бихисап. Мусульман зираты 1970 еллардагы күп санлы каберлекләр булуга карап, 20 гасырның 80 еллары башында тулысынча ябылган. Әлбәттә, мондый мәләрнең әһәмияте зур. Халыкның күпчелеге якыннарының каберлекләрен карап, чис тартып тора. Шулай да мусульман зиратларда гомум күренеш җанга тынычлык бирә торганнардан түгел. Бу эш даими булырга тиеш дип саный милләттәшләребез. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп тапшыруыбызны сәламәтлек темасына әңгәмә кырып дәвам иттерәбез. Студиябызда кунакта Татарстан Республикасының атказанган табибы, Россия Федерациясының сәламәтлек саклау отличнигы Фәнүс Муратов. Хәерле көн, Фәнүс абый. Фәнүс әфәнде, менә без сәламәтлегебез иң зур байлыгыбыз дип әйтергә яратабыз инде. Менә аны саклар өчен берничә киңәш кенә биреп китегез әле. Гади киңәшләр көн дәвамында нәрсә эшләргә кирәк? Сәламәтлек дигәннән сәламәтлек тәннең сәламәтлеге булсын өчен монда сәламәт булырга тиеш. Баш, әйе. Менә әйтәләр бит инде сәламәтлек өчен шундый файдалары бар икән, мондый файдалары бар икән дип, шуны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк. Кирәкмәгән эше аның күбрәк. Эшләмәскә кирәге күбрәк. Чөнки арак эчәргә кирәкми бит инде. Тәмәк татырга кирәкми. Гайбәт сөйләргә кирәкми, сүгенергә кирәкми. Менә шундый кирәкмиләр бик күп. Телефонда озак утырырга кирәкми, аны беләләр инде. Телевизорда аңа өйрәнделәр инде, ансадан шамасын белергә кирәк анда да. Менә шул кирәкмиләрен эшләмиләр бит. Валлаһи бер ашарга күп кирәкми. Ит дигәннән инде менә итне дә яшь барган саен киметергә кирәк. Ләкин менә аның ул бит әле гомумән менә бу бер файдалы, бу бер файдасыз дигәндә ул әле бер нәрсәне дә аңлатмый. Чөнки менә шул ит име бар бит теге кислотностлары зур ашказанында бар кешеләр, аларга менә ит спасение шул коткараларны, чөнки аларның гүл ит ашап тормасалар, аларның ул кислоталары бик күп булгач, алар ашказанының стенасын ашый башлап, язбылар булып, алар таза озак яши алмый. Шуңа күрә бердә гомумән түгел ул. Әле нигә, кемгә бит ул? Менә аюрведада бар бит инде индияларның медицинасы, ул инде 6000 ел, анда кешеләрне бүләләр, анда 10 категория, ну, өчесе аның основной инде. Берсе капха, берсе питта, берсе ветер. Менә ябыграклары. Ә бездә дә бар ул классификация, ул классификациялар бер 50ләп ул. Менә безне инде укыттылар Россия несе буенча гипостеник, нормостеник и гиперстеник. Юанраклары гиперстеник инде, тегеләрчә капха була инде ул, нормостеник инде питта була, минем кебек ябыклары инде не була, ветер була, гипостеник диләре. Аның барысы да норма инде, аның ашаулары ниләре бер төрле булырга тиеш түгел.
Аны инде мен текшеріп қарағаннан соң сұрағаным болды. Әлі мен бұл вируслар біткендегіне бітірдім анкетированиені. Мен 321 кішіне анкетировал 80 білен 90 арасына яшаған кішілеріне. Бұл өтінде китап түгіл, бұл өтінде живой кішілер 80-ға жеткәш бетінде ол дұрыс яшаған екені өзері бір мәғлім. Оларының 86-87 яшылары да бар. Міне оларға иқтибар еттім менеме, оларда нәрсе? Оларға бүтінісіне қуас. Біріншіден ескеткіш тыныш кішілер олар. Шонды инде обстоятельный әкіріңіне қаушамай, суетадайық бір сәйіқ индеме, шонды кішілер. Оның үштен екісі динде, намазда. Onlarısın olarga нәрсе кәй? Олар бүтіндер жәнді ашый? Nə әз ашыйлар? Шама біліп. Онда орақы шатырған ерлерде аз түгіл, но олар мәжлис бар? Олар ішелер. Мәжлисте юқта тик тұрғанда орақ шып тұрмайлар. Бұғын бір бойына олар шуай ешеген инде. Оның бір 50-60 шынды инде. Олар қазірді әлі мен олым бір-екі күні салып жиярам дейлер. Олар тәртіп білен ешен кіші, аннан соң біт, мұнау стресс көбірек бітірі. Оларда стресс жоқ. Олар не етмей. Аннан соң стресс ғыммен диндегі кішілерге стресс жоқ біт ол. Көңіл тыныштар. Олар бітінде аны көптен, оларға бір нәрсе доказайтасы жоқ, олар білейінді бұл шу шақарлы көмел дүния өзінен өзгені қас болмаған бітінде ол. Анда миллионнан артық жан иесі бар. Нишәдер 100 мың өсімліклер бар. Бұлай ғана болмаған ішінде. Әне бет мыңар ебойында тұра, қышта түрліше, жайда түрліше, бітмей бітін нәрсе бет бара. Әбіздің фәнейінде бұрайды бек алға кетті де біз бітіне де бір ширкіне де не тұрарған жоқ бет. Шоңа көре, оларыңа шаналар, аңаларының бірінде кейін неде жоқ. Ондан соң мынау динге ұлы яшта не үшін кіші келі. Олар өзлерінің тұрмышлары davamında, олар бітінде яқшылықның яқшы болып қайтасын, нашарының нашар болып қайтасын, өзлері олараны тұрмышта көріп, әне шулда оларға болша. Нешесен шуны ұрырсын деген. Фәнүс abi, мына өзіңізді бұйыл юбилей елі сізге де 70 тула, зор, бек көркем юбилей, өзіңіздің тәбірі етебіз. Нәпші орындау. Һәм менә сіз ижади тормыш белән яшисез. Сезне әле дә театрларда күрергә мөмкин, концерт залларында, һәм менә бу эшләр дә сезнеке. Менә бу рәсем иҗаты белән кайчаннан мавыга башладыгыз? Мин әле моны белми дә идем. Мин дә башта менә бу чиканкаларын ясый башладым мин. Анда безнең белән Александр Свищев дигән җегет служитканы Мәскәү малае армияда. Ул шуларны ясыйдыр ия. Карап тордым да мин. Мин дә анда тагын бер әле деревянка дигән бер украин җигете дә бар. Без икәүләп шуңа ниттек мавыкта. Шукес түгел, аны басып интәсен. Анда шук сыйганда, тимер ниләр белән басып. Анда күбейинде мен антаратта бетердим әле бу ничектер калган инде. Аның тиле әйтмешә, калайын ничектер табып буламы ул шундый нинди материал? Монсы меттигесе латунь, алар бар, ниләр листоклар. Шул завод тирәсендә йөргән кешеләрдән сорасаң булайын да. Анары бу эш тынычландырадыр, шулай ук стресска бирелмәс өчен менә дигән чара яраткан өчен. Творческий эш бит инде бөтен тынычландыра. Ну, моның теге шакый торган җирләрдә булгач, күршеләр дә бар, диләр дә. Мин аны уже армиядан кайткач практически bir-iki генә кешегә шулай ясадым да инде бүләк итеп ул чакта акча юк бит инде нәрсә булса да ясыйсың да бирәсең. Агачы белән булай булды. Бер 2-3 курста чакта без Гомар Валиев дигән бер җегет белән укыдык бергәләп. Аның абыйсы Кытайдан алып кайтып бирде набор рисов диләр инде. Кисеп ясый торган инструментлар. Бар бит кисеп уйып ясалган бит. Шуннан соң өйрәнеп киттек та без моңа. Без надомниклар ик менә бу Восход белән Райзбастан арасында арттарак кына бер конторсы бар яның. Без шуны 15-не, 16-не, 17-не айга ясап билтеп торадыр. Анда монда анда илткәннәре юк. Анда коньяк, горбунок, Наполеони, Урусия, менә аларны без инде шулай итеп 1-2 ел буена шулай итеп эшләдек. Буларны мин теге үземнең ни өчен инде Гиппократ Ленин ул чакта бөтен сиясый дәрәҗәдә Гиппократ җәмәгать. Ул табибларның кеме дип әйтегәндә? Кумиры? Ну, иң беренче табиб инде сез дә әйттегез бит. Булса инде инста 3-2 курсларда ана шул бер җегетнең нисен набор алып кайттылар да агачты кисеп ясый торган име. Бу Розапа, ул Розапа белән ничек дуслашып киттек без. Нуриганиш аның ире алар бик матур итеп 91 елга хәтле яшәделәр икәүләп.
Нурганис безнең инста укытты да ул, соңдан сашып китеп, без аның белән гомер буе алар минем икенче әти шикелле булды инде ул Нурганис. Шуңа күрә алар менә мин дә инде. Аны үзләрдән мәрхүм инде. Әмәлә булса үзегезнең әти-әниләрегез дип аңлыйм. Әйе, азы үземнең әти-әниләр монсын инде. Шәҗәрә турында менә Фәнис әфәнде, менә бу эшләрдән каласыз бел, тарих белән дә кызыксынырасыз. Үз шәҗәрәгезне тезеп, инде бүгенге көндә ничәнче буынны беләсез? Менә минем әле соңгы тапканнарын яңадан әле үзгәртеп ясарга җыенып йөрим. Бу минем инде бер 10 елдан артык, 12-13 еллык ясалган бу инде бу шәҗәрә. Миңа әти әйтеп калырга ни, ул әти безнең яза да белмидер инде. Минем әти Шаймурат, аның әтисе Мурат, аның әтисе Хаҗи Әхмәт дип 3 буынны. Алар әле булыштылар миңа теге Уфаның нисенә баргачтан архивына. Әйе, теге оцифрованный аларда булган инде ул ни архив бездә Татарстанда юк дип әйттеләр миңа. Менә шуннан барып бер 3-4 барга туры килде. Шулай әкренләп җыя шулай иттереп җыештырдым инде. Балалар кызыксынабызмы менә сезнең дәвамчылар? Балалар кызыксынырга минем балалар бик заняты бит. Олысы аның үзенең клиник эшләрләре. Ул хәзер Россиядә уже исенгада аның клиникалары бар инде. Алар да сезнең юлны сайлаган димәкме? Олысы шулай айтты, ул анда генераль директор да, ул әле шул федераль университетта шул күз кафедрасында җитәкли әле ул. Аның шуңа аның вакыты совсем юк. Әтегесе китте бит Америкага, ансы тоже анда финансовый директор и вице-президент бер зур компанияда. Яхшы, сәламәт булсыннар. Менә иң мөһиме алар өчен җирлек әзер инде. Менә бу шәҗәрәдән алга таба китә алачаклар. Әле аны мин анда эшләр күп әле. Анда менә мәсәлән анда бер безнең ул атылган инде 11 Оренбургский губерния, Мензеленский уезды, 11 Башкирский кантон. Безнең анда Заурьят Исаул бер бабай. Ал именно шул 11 кантон сугышкан Наполеон белән. Списокларын эзләп карадым. Ул Наполеонда сугышканда аның фамилиясе юк юган, но шулай да шул нәйсе ул кантон дип аталган инде, отряд батальон булды микән инде ул. Ул чакта авылларда яшәгәннәр ичендә теге военно-исковой часть булмаган. Кая яшәгән, шунда аларның булган битендә ниләр. Базалары. Шуннан да шактый кызыклы әйберләр. Фәнис абый, сезгә бик зур рәхмәт. Сәламәтлек телибез. Алга таба да менә шундый җиңел гәүдәле, матур фикерле, төпле фикерле кеше булып, яхшы табиб булып яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Исән сау булыгыз. Һәм без тапшыруыбызны шулай сәламәтлек темасы белән дәвам иттерәбез. Балалар булган кешеләргә алдагы киңәшләр файдага булыр. Кемнән генә сорама, иң курыккан табибым теш табибы дип әйтәләр. Дөресен әйтик, алардан балалар гына түгел, без әти-әниләр дә куркабыз. Ничек баланы беренче тапкыр теш табибы янына алып килергә? Ничек үзеңнең куркуны балага да күчермәскә? Бу турыда безгә Зилә ханым сөйләп китәр. Баланы теш табибы белән куркытмагыз. Аңа укол һәм бораулау кебек аңлаешсыз һәм куркыныч сүзләр әйтмәгез. Аңа әйтү җитә. Табиб синең белән танышачак, синең тешләрен караячак һәм мәсәлән, ул синең тешләрне чистартыр. Шулай ук өйдә теш турында мультфильмлар карарга ярый. Анда балаларга теш табибы кабинетында ничек кызык һәм куркынычсыз дип күрсәтәләр. Безнең бүгенге пациент Диния. Ул монда инде беренче генә тапкыр килми. Шуңа күрә бер нәрсәдән дә курыкмый. Маленьким зеркальцем посмотрю на твои зубки, ладно? Трешь, пожалуйста. Умничка. Дәвалый башлар алдыннан Зилә ханым Динияне тешләрен тәртиптә тоткан өчен мактап алды. Эш барышында нәрсә эшләячәге турында һәр даим сөйләп торды. Шулай иткәндә генә бала тыныч, тешләрен дәваларга җиңел килешә ди табиб. Тешләрне дәвалап бетергәч, балаларның иң яраткан мизгеле килеп җитә. Бүләк сайлау. Бүләк сайлау бик мөһим этап. Чөнки ул балаларның курку хисләрен оныттыра һәм бары уңай эмоцияләрне генә күңелдә калдыра. Молодец. Диния, сәлам. Сәлам. Сиңа ничә яшь? 6. Син теш табибында булдыңмы әле генә? Әйе. Авыртмадымы? Юк. Юк. Ә менә тешләр авыртмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Чистартырга. Чистартырга. Ә балалар берләр ашсаң тешләр авыртамы, юкмы әле? Авырта. Авырта. Син бүтән куркмыйсың инде, әйме теш табибыннан? Курыкмам. Молодец. Бүгенге көндә балалар стоматологиясендә гипноз техникасын куллану мөмкинлеге дә бар икән.
Әлеге техника ярдәмендә бала белән табиб арасында ышанычлы, ипле мөнәсәбәтләр туа. Сабый тынычлана һәм курку хисен бөтенләй оныта. Көннәрнең кайберләре озын үтеп китмәс кебек тоелса да, гомер бик кыска дигән Фәнисия ролен шушы гына кыска вакыт гомерне матур итеп үткәрсәк иде. Авылда иң матур вакыт, шуңа күрә дә шәһәр кешеләренә бүләк булсын, авыл гүзәллеге белән танышабыз. Бу көннәрдә республикабызда Нәүрүз фестивале гөрли. Шул уңайдан студиябездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Гайнуллина һәм Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының әдәби бүлек мөдире Гөлназ Бәдретдинова. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көннәр исәмсез. Тинчурин театры нинди уңышлар белән катнаша әлеге фестивальдә? Без бу фестивальдә Идегей дастаны белән катнашабыз. Ул безнең яңа спектакль, премьера. Достан буенча куелды, ул пьеса буенча куелмады. Теге Шекспир кебек шигъри форматта куелды. Гомумән әйткәндә, быел Нәүрүз фестивалендә Дастаннар темасы бик актуаль булып чыкты. Менә мин программасын караган идем. Чечня театры үзенең дастаны буенча куелган спектакль алып килде. Осетия театры Нарт халкының дастаны буенча спектакль алып килде. Менә өченчесе безнең дастан. Тантанада да уңыш казанып алды бит әле безнең идеябыз. Тантанада Ирек абый Хафизов икенче пландагы роль, иң яхшы роль дип табылды. Ул Туктамыш ханны уйный Идегей спектаклендә. Гүзәл, сез әлеге спектакльне нинди роль башкарасыз? Мин әлеге спектакльдә менә шушы Туктамыш ханның хатыны, Ханбикә ролен уйныйм, Яникә. Бу спектакльнең премьерасы менә февраль аенда чыкты. Безнең театрыбызның хәзерге вакытта бер йөзек кашы шундый затлы фестивальләрдә катнаша торган шундый спектакль дип әйтер идем. Бик яратып уйныйбыз театрыбызның барлык ир-егетләре сәхнәдә. Спектакльбыз зур уңышка ирешүен телибез һәм тамашачыларыбызны әлбәттә чакырып калабыз. Әгәр дә шушы фестиваль дәверендә, фестиваль вакытында безнең тамашачы гөрләп, күп итеп килеп, алкышлар белән үзебезнең Казан театрын, үзебезнең спектаклебезне дәртләндереп, алкышларын бүләк итсә, без әлбәттә тамашачыларыбызга, үзебезнең Тинчурин театр тамашачысына бик зур рәхмәтле булыр идек. Үзем мин әлхәмдүлилләh бу премьерны карадым. Һәм менә Гүзәл, сез шунда уйнаган кеше буларак әйтә аласыздыр, аның ничектер стилистикасы ул бөтенләй икенче төрләйме? Ул бөтенләй үзгә, ул бөтенләй икенче. Ул безнең гадәти булган менә көнкүреш генә дә түгел, әле ул хәтта классик әсәрләрдән дә югарырак аны кабул итү форматы, аны фикер йөртү, нык уйландыра торган, нык символларга таянып эшләнгән шундый бер хезмәт. Һәм аны карар өчен интеллект дәрәҗәсен күтәрә торган шундый бер затлы спектакль ул безнең. Аның тарихын бераз сөйләп китәм. Аның режиссеры Туфан Имамеддинов, безнең театрның баш режиссеры, ул миңа Идегейне куям, миңа әсәрен алып киләле дигәч, мин яңа ике пьеса алып килдем. Ул аны Юнус Сафиуллин белән Накый Сәнбәтне үзенең. Ул аларны дәшмичә генә алып китте. Аннан бераз вакыт узгач килде миңа китап тотып, 600 битлек китап, һәм әйтә, мин моны куям. Мин бераз аптырап калдым инде, әлбәттә, мин әйтәм, ничек моны куеп буланды. Рольләр дә бүленмәгән, сценарий да юк. Әмма ул аны менә үзе бер юнәлешне, сюжет линиясын сайлап алып, кыскартып, без аны белән бергә ул текст буенча эшләдек. Менә нәтиҗәсен күргәч, мин инде инандым.
Бұл шулай булырга тиеш иде дә. Чөнки моны Шекспирны әйтеп киттем. Без бит Шекспирны прозада куймыйбыз, без Шекспирны оригиналда шигъри форматта куябыз. Безнең дастан да шулай килеп чыкты. Андагы искиткеч музыка, андагы искиткеч ут куелыш ул кино кебек каралып утыра. Ана килеп бит бик тарихи әйбер, аның менә аңлатма язуына да сүзлек шәсегенә дә 3-4 битлек иде. Чөнки бурынгы сүзләр, аны бит әле фәһемләргә кирәк, аңларга кирәк, бүгенге көн кешесенә бигрәк. Без менә гади тамашачыга аңлаешлы булсын дип аларга шәйнәп каптырмадык. Алар киресенчә безгә үрелсеннәр, үрнәк булсын, кушылып китсеннәр. Фаҗигаләргә җитмәс өчен менә без нинди булырга тиеш, безнең милләт нинди булырга тиеш, без телне онытмаска тиеш. Менә шушындый максатлар да куелды безнең алда. Һәм без үзебезне мөгаен бу максатка ирешкәнбездер, ниндидер дәрәҗәдә, бәлки 100% та түгелдер, 50% та түгелдер, бәлки күпмедер дәрәҗәдә дә шушы максатка ирешсәк, безнең миссиябыз үтәлгәндер дип уйлыйм мин. Менә фестивальгә килгәндә сез кайсы театр коллективларын карап өлгердегез инде, нинди спектакльләрдә булдыгыз, ничегрәк? Фестивалебыз менә башланып китте, хәзердән берничә көн дәвамында гөрләп бара. Параллель спектакльләр Камал театрында да, безнең театрда да, башка театрларда да, әле кайсысына барып өлгереп тиз генә аңышып булмый әле. Мин берничә спектакль карап өлгердем. Үзбәкстан театры спектаклен, Адыгея спектаклен карадым. Менә шундый бәлки генә күзәтү ясадым. Бәйсез булган дәүләтләр, шул Үзбәкстан, Кыргызстан, Казакстан, алар классиканы куя. Чыңгыз Айтматовны күп куялар. Ә менә Россиядәге республикалар үз милли тарихларына нигезләнеп спектакль күрсәтә. Бәлки аның сөйләп алу шулай булгандыр, әмма ул спектакльләр бар. Менә безне алсак та Адыгея, Чечня, башка республикалар, алар үз тарихына нигезләнгән спектакльләр алып килгән. Һәм шундый тагын бер әйбер, мин моны төрки халыкларының спектакльләрен тәрҗемәсез карарга тырышам. Аңлашыла. Шул ук Кумык театры, Балкар театрлары, Үзбәкстан, Кыргызстан, Казакстан тәрҗемәсез аңлап була. Шуннан да шулай, мен хәтта бер чуаш спектаклен караганым бар телевизордан. Менә анда ситуация буенча контексттан да барсында була, андан төрки тел бит инде ул. Һәм бу Нәүрүз фестиваленең минемчә төп максаты да шул, халыкларны дуслаштыру, төрки халыкларны берләштерү. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт, көтеп калабыз. Фестивалебездә, театрыбызда зур рәхмәт. Амин. Бу тормышта иң зур шатлык ул яшәү шатлыгы. Сулау, уйлау, тою, аңлау. Шатлык бәхетнең аерылгысыз кисәге. Җомга көне хәерле булсын. Сөенеч тулы кәсәгез бер кайчан түгелмәсен, ә йөрәгегез һәрчак шатланып типсен. Гомер дәфтәрендә бүгенге көнгез иң күркәм көннәрнең берсе булып теркәлсен. Шундый теләк белән саубуллашабыз. Исәнлектә күрешик.